хәтерендә. Мең ел уелып барган эзем бар. Буындарга ялга буындарды. Илде тоткан телем, һүзем бар. Мин халкымның сәскә күңеленнән Бал кортындай ынйы яямын. Ямында йенле ынялардан хуш йөзле бер кәрәс куямын. Шугала мин беләм тел кәдерен. Бер телдән дә теленгән түгел. Көсле лә ул, байза, ягымлылар. Кәм күрелүне тик кәм күңел. Халкым телем мине хаклыктыр. Унан башка минем илем юк. Илен һөймәс кенә телен һөймәс. Иле юктан гына теле юк. Әсән теле миңа сәсән теле. Унан башка минем халкым юк. Йөрәгендә халкы булмагандың кеше булырга ла хакы юк. Йөрәгендә халкы булмагандың кеше булырга ла хакы юк. Башкорт телендә һөйләшәм, башкорт телендә. Минең яшәү тамырларым башкорт йөрендә.